Мин бит гариза яздым. Әллә китәсең? Ну, китәм дип, но мин гаризаны хәзер укырга тиеш. Менә укыйм, аннан теләсә нишләтегез. Рөхсәтме? Мин нишләргә тиеш? Менә зинһар утырып тыңлагыз әле. Утырып тыңлагыз. Энем, син дә тыңла, сез дә тыңлагыз. Салават без сәхнәгә революция алып килгән кешеләр. Заманында сиңа да бик күп тәнкыйть эләкте инде, безгә дә түздек, алга бардык. Чөнки без 45-85 еллар аралыгында туган буыннар бөтенләй башка тәрбия, башка дөнья кешеләре. Менә безнең тормышыбызга гына күз салыгыз әле. Без бит беренче көннән үк 5 километрлы ераклыктагы мәктәпкә җәяү йөрергә курыкмаган. Мәктәптән кайткач та төн буе урамнан кермәгән. Велосипедта, мотоциклга утыргач та шлем кимәгән. Аннан соң инде интернетыбыз булмаса да, чын дуслар белән аралашып яшәгән буын. Гел колонкадан салкын су эчә идек, аңа карап айлар буе чирләмәдек. Көн саен бәрәңге ипи ашый идек, шулай да симермәдек. Әти-әнидән артыгын сорамадык. Уеннарны да үзебез уйлап таба идек. Әйе, уенчыкларны да үзебез ясый торган идек. Чакырмыйча гына кунакка йөршә идек. Булганы белән өстәл корып, күңел ача идек. Гаеп итү дигән нәрсәне белмәдек. Менә бу хатирәләр аклы-каралы фотоларда, чын альбомнарда Үзебез бизәп ясаган битләрдә саклана. Алар аз, әмма алар күңелне җылыта. Аларда әле теге китаплар чүплеккә чыгарып ташланмаган. Йотлыгып әдәбият укылган. Әле шәхси тормыш бөтен халыкка чыгарып сибелмәгән һәм гайбәт чәчәк атмаган чор. Менә дуслар, безнең кадеребезне белегез. Безнең сүзләргә колак салыгыз. Әле бездән нәрсә булса да отып калырга мөмкин. Без бит инде күп калмадык. Минем сүзләр белән килешәсеңме? Килешәм, Эдгар Закирович, бик тә нык килешәм. Чөнки без әниләрне хөрмәт итеп, әниләрдән куркып яшәгән соңгы буын. Без шул вакытта балаларның көен көйләп, балалардан куркып яшәүче беренче буын.